Тағы бір ұзын итіп язылған һорау, ләкин қысқа саяу бирге тура килер, сөнки барыбер бөтен нескәлекләрен аңлатып китә алмайбыз. Буның өчен айрым һөйләшергә кирәк инде. Бына әлеге вакытта бик борсыган һорау хәләл азык тураһында. Үзебез үстергән малды үзебез хуябыз. Хәләл азык дип уйлай инек, яңарак безгә бер кеше әйтте, әгәр намаз укыган кеше салмаһа, ул хәрам була дип. Кыскаса гына әйткәндә, малды салдырганда ысынлап та намаз кылган кешене һәм тәртибен белгән кешене сакырырга тырышыгыз, кардәшләр. Сөнки мана мин үзем намаз кылган, күптән диндә булган кеше буларак әйтәм, әгәр миңа ниндидер ит бирәләр икән, был хәләл, ләкин салган кеше намаз кылмай ул дип әйтһәләр, мин барыбер шикләнәсәкмен. Сөнки намаз кылмау ул ысынлап та зур гөнаһ. Нимәгә кеше кылмай намазын? Был зур һорау бит инде. Ысынлап та әгәр дини китаптарга караһагыз, күп мөселман галимдары ана шул намаз кылмаган кешене мөселман дип һанамай, мәгълүм булһын. Кемгәлер охшаймы, охшамаймы, ләкин был ысынлап та шулай. Һәм айрым китаптар хатта язылган, намаз кылмаган кешене мөселман дип һанаргамы, һанамаскамы дип. Элекке әүвәл мөселмандар, изге сәләфтәр, улар хатта буның туралы уйлап та тормаган. Улар өчен намаз кылмаган кеше мөселман дип һаналмаган. Шуңа кардәшләр, әгәр мал салганда, мәсәлән, намаз кылмаган кеше сала икән, белегез, күп мөселмандар өчен бу шикле ит буласак. Ул хәләлме, хәләл түгелме икән, күп мөселмандар шикләнәсәк. Ана шундый нәмә булмаган өчен хәзерге заманда зур проблема түгел, намаз кылган һәм малды хуя белгән кешеләр күп. Ана шундыйларны сакырырга тырышыгыз. Шул, әлбиттә, әгәр кеше намаз кылмаһа ла, үзе барыбер мөселман икән, ундыйлар да бар бит инде. Мәсәлән, намазны 5 намазны кылмай, намазны калдыра, ләкин ул бөтә ислам рөкеннәренә ышана һәм хатта юмаларга йөрөй. Бәлки кайһы бер көндәрдә 5 намазны кылалыр. Без ундый кешене кафир дип әйтә алабызмы? Әлбиттә юк. Ул мөселман, ләкин ул зур гөнаһ кылган мөселман, намазларны калдырган мөселман, бит. Шул, кайһы бер кешеләр ул намаз кылмай һәм динде бар итеп дә белмәй, һәм хатта ышанмай. Мына улар ысынлап та мөселман түгел. Малды хуйганда нимәгәлер бисмилла, Аллаһу акбар дип әйтәләр. Әгәр был кеше мөселман түгел икән, уның салган ите әлбиттә хәләл дип һанала алмай. Шуңа мин әйттем. Әгәр намаз кылмаган кеше ул итте хуя икән, был ит зур шик астында. Була бит, исмаһам, мәсәлән, салып кына ебәрергә кемдер сакыраһыгыз, намаз кылган кешене, тунарга бөтә эшләрне эшләргә һез, мәсәлән, үзегез эшләйгез. Ана шул, нәкъ ана шул малды салган вакыты мөһим. Намаз кылган кешене сакырырга тырышыгыз. Мана шулай, кардәшләр, кыскаса. Буның нескәлекләре күп, ысынлап та күп хилафтар тудыра бит инде. Хилаф, разногласия, төрле бәхәстәр, шуларның төрле нескәлекләренә кирип китмәй генә шулай өстенсә генә аңлатырга тырыштык.